Тапшыруыбызны алга таба дәвам итеп, экраннар алдына Татарстан Республикасы Нурлат шәһәрендә туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Хасанзянова Халидә Нигъмәтҗан кызын чакырып алабыз. 9 ноябрь көнне ул үзенең онытылмаслык гомер бәйрәмен каршылый. Бүген бар якыннары янына Ульяновск шәһәренә килеп, әлеге гомер тантанасын билгеләп үтәргә булган. Шуңа да бар якыннары бергә җыелып, кайнанасы Кәүсәрия ханым, кайнанасы Ирфан тормыш иптәше Венера, Розалия балауныклары белән һәм барча күп санлы туганнарда котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Гаиләбезгә дистәләгән еллар элек килен булып төшкән, селектәй нәфис, гүзәл, йомшак күңелле, олы йөрәкле киленебез, үз сеңелебез, апабыз сыман бик якын булган кадерлебезгә 60 яшь тула. Моңа ышанып та җитеп булмый. Көзгеләргә карасаң, син бит әле бик яшь, әмма артыңда кер тузан кунмаслык матур гомер юлы сузылып калган. Кадерлебез Нурлат урта мәктәбен тәмамлап, хезмәт юлын Мәскәү өлкәсе Дрезна шәһәрендә урнашкан тегүчеләр фабрикасында башлап җибәрә. 1 ел эшләп, комсомол юлламасы буенча Нижневартовск шәһәренә китеп, маляр һөнәрен үзләштерә. Нәкъ шунда үзенең мәхәббәте, гомерлек яры Рифкатны очрата. 5 елдан соң алар Ульяновск шәһәренә күчеп кайталар. Матур туйларын уйнап өлгереп, яшь гаилә аерылырга мәҗбүр була. Чөнки Рифкатны армия сафларына алалар. 2 ел буена тормыш иптәшенең гаиләсендә яшәп, ул үзенең ярын көтә. Кайтуынча, янәдән комсомол юлламасы буенча Ерак Себергә, Ямало-Ненецкий автономный округ Надым районы Пангоды бистәсенә китәләр. Шушында аларның лачындай 2 батыр уллары Ренат һәм Артур туа. 25 ел буена Газпром оешмасында намуслы хезмәт куеп, алар лаеклы ялга чыгалар. Һәм шунда туган якларга кайтырга кирәк дигән карар кабул итеп, Халидәнең туган ягы Нурлатка күчеп кайталар. Зур өй сатып алып, янәдән тормыш барлылар. Араларда чакрымнар булса да без санашып тормыйбыз. Еш кына аларга кунакка йөрибез. Кайчан бармыйк, аларның табыны кырган, йөзләре ачык шат. Кунакчыл хуҗабикә аеруча тәмле иттереп пешерә. Тәмле пешкән зур бәлешләре генә нитра аның. Яшьли бер генә дә бакча карамаган Халидәнең бүгенге көннәрдә таң калырдай яшелчә һәм җимеш үстерүгә сәләте, теләге ачылды. Тирә-юннәре чәчкә гөлешендә, ә инде варенье дисеңме, тозлы салатлар дисеңме, булар барысы да телеңне йотарлык. Лайыклы ялга чыккач, Халидә аеруча дин белән тыгыз бәйләнештә булды. Мәчеткә йөреп, гарәп телен өйрәнеп, намазга басты. Бүгенге көнгә кадәр тырышлык куеп ислам динен өйрәнә. Дәресләргә йөреп Коръән укырга тотынды. Ә инде нигә генә алынмасын, аның янәшәсендә улы ышанышы, таянышы, терәге булган Рифкаты бар. 40 ел буена алар бер-берсенә ярдәм итеп, гел мәхәббәт һәм хөрмәт белән генә карап яшиләр. Сыкланабыз да, яратабыз да без сезне. Кадерле киленем, кызым дип атарга рөхсәт ит. Балам бәхетле булгач, ана бәхетле инде. Баламны бәхетле иткәнең өчен, безне барыбызны да хөрмәтләп, үз итеп яшәгәнең өчен дә рәхмәт сиңа. Алда да бар канатларыгыз кайрылмыйча, балауныклар бәхетенә куанып яшәргә язсын иде. Еш кына кунаклар йөришеп, гел бердәм, бергә булып гомер сирик. Акылың аек, иманың тулы, йөзләрең нурлы. Иң олы бәхет ана һәм хатын бәхете татыдың син. 2 дөнья бәхет сәгадәте алда биләргә язсын. Алтын куллы, татлы телле, йомшак җанлы кешебез. Сине туган көнең белән тәбрикләргә килдек без. Теләкләребез бик күп булыр, тыңлап кына ал әле. Гомер буе тик бәхетле булып кына кал әле. Тормыштагы киртәләрне җиңел итеп үтәсең. Әгәр якыннарың артта калса, тыныч көтәсең. Ашыкмыйча бу тормышта гомерне кичерәсең. Әйтерсең лә алдан ук син ни булырны беләсең. Гаиләгезгә сокланырлык, балалар күз тимәсен. Сезнең өегез янына кайгы хәсрәт килмәсен. Бәхетләрдән башка сиңа уңышын телик әле. Бизәр өчен бәйрәмеңне матур җыр бирик әле. Кадерле Халидә Нигъмәтҗановна, без дә бар теләкләргә кушылып, сезне матур бәйрәмегез белән котлыйбыз һәм музыкаль күчтәнәч тыңларга көтеп калабыз.
шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Өзген шәшкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә, шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөйгелләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гел шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә, шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.